Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре дәвам итә. Быел ул 12 августта башланып 18-нә кадәр дәвам итәчәк. Пандемия белән бәйле үзгәрешләр күпме? Мәдәни чарының асылы үзгәрмәгәнме? Без гадәттәгечә дистанцион режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәмесез эфирда Таяны нокта тапшырыбыз, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Бу көннәрдә дөрестән дә Мәскәүдә безнең татар мәдәнияте көннәре уза. Иңлек аның асылы, мәгънәсе һәм ничәнче тапкыр уздырылуы хакында Эмиль әфәнде сездән ишетеп китәсе иде. Исәнмесез, хәерле кич. Чынлап та бу көннәрдә Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре уза. Әһәмияте әлбәттә бик зур. Мәскәүдә күп кенә безнең якташларыбыз, Татарстаннан чыккан кешеләребез, милләттәшләребез яши. Алар өчен бу чаралар бик мөһим, бергә җыелып, аерым кемнедер инде әлбәттә бүләкләү дә каралган, шуның өчен бик мөһим. Һәм музыка йортына әйтсәк, музыка йортында Мәскәүдә быел инде 10-нчы тапкыр бу чаралар, гала-концертлар уздырыла. Һәм барлык чаралар быел мәдәнияте көннәрендә уннан артык чара безнең барысы да Татарстанның, Татар СССРның төзелүенә 100 еллыгына багышланган. Пандемия белән бәйле ниндидер үзгәрешләр, чикләүләр булдымы быел? Әлбәттә, ярты ел дәвамында пандемия аркасында күп кенә чаралар уздырылмады. Алар уздырылса да онлайн форматта үтте. Ләкин менә бу көннәрне барлык чаралар офлайн, халык белән үткәрелә. Әлбәттә, күп кенә таләпләр бар, чикләүләр бар, аларны барыбыз да үтибез. Мәсәлән, залларда 50%-тан да күбрәк артык кеше җыелырга тиеш түгел. Ринат әфәнде, монда аңлашыла, Татарстан халкы өчен дә бу бик зур мәгънәгә ия чара, һәм аның асылы да инде татар халкы өчен миңа калса санап бетергесездер. Ләкин Мәскәүдә яшәүчеләр өчен дә, безнең милләттәшләребез өчен дә әлбәттә инде бу чараның йогынтысы зур. Менә сез ничегрәк бәяләп китәсез әлеге татар мәдәнияте көннәрен? Беләсезме, Мәскәү татар халкы яши торган бер кечкенә төбәк түгел. Мәскәүдә татарлар Казандагыдан һич кенә дә ким түгел. Һәм Мәскәүдә тулы канлы татар тормышы дәвам итә. Шуңа күрә Казаннан килгән һәр театр, һәр коллектив Мәскәүгә милли бәйрәм алып килә. Һәм шуңа күрә Мәскәү халкы көтеп ала бу көннәрне. Һәм бик матур итеп үткәрергә омтыла. Монда бит әле җитәкчелек тә, шул ук мәсәлән Мәскәү мэры Собянин да, Татарстан президенты елдагыча катнаша Рөстәм Миңнеханов. Димәк, әлеге чара ул бары тик мәдәният белән генә шикләнеп калмый. Монда әле тагын да зуррак йогынтысы барманың дигән сүзме бу? Ну, әлбәттә, монда мәдәният белән генә һич вакытта шикләнми. Бүгенге көндә бөтен мәдәниятның, бөтен башка өлкәләрнең башында ул икътисад тора. Үзара аралашу, мөнәсәбәтләр һәм мәдәният белән бергә ниндидер рухи күтәрелү, милли хис яңару. Гомумән, бу аралашу, мин уйлыйм, татар халкына да һәм гомумән мәскәүлеләргә дә һәрвакытта якынлык китерә. Шәмсия ханым, сез әле яңарак кына Мәскәүдән кайттыгыз. Менә ниндирәк хис кичерешләр? Өстән дә Ринат әфәнде әйткән йогынты бармы ул, сизеләме ул сездә? Без менә бу пандемия вакытында чыннан да үзебезгә йомылдык күпмедер дәрәҗәдә һәм күңел дә төшеп киткән иде. Мәскәүгә бару безнең чыннан да милли хисләрне яңартты, кузгатты, рухны дәртләндереп җибәрде. Һәм милләттәшләребезнең күтәренке рухта безне каршы алуы, мин инде әйтәм, кешеләр дә булмастыр дип уйлабрак барган идем. Милләттәшләребезнең шулай бердәм рәвештә җыелып килүе, безнең аралашуыбыз. Мәскәүдә чыннан да татарларыбыз Казандагыдан бер дә ким түгел, хәтта артыграктыр да. Аларның шул кадәр саф ихластан татарча сөйләшүләре, телне онытыбрак җибәргәннәр, мәсәлән, Рәсим Сөләйманович Акчурин онытыбрак җибәрсә дә барыбер саф татарча сөйләште. Менә шуларны күреп кайту яңа рух өстәде, яңа дәртләр кузгатты, яңа иҗатка дәртләр кузгатты чыннан да.
Эмиль әфәнде, сіз ничек бәялисез менә әлеге чараны? Дөрестән дә монда мәдәнияттән тыш әле икътисад, сәясәт һәм барлык факторларны да без милли мәсьәләләрендә күтәрсәк, аның дөрестән дә бәясе санап бетергесез әлеге чараның. Дөрес әйтелде, бу мәдәният көннәре генә хәтта түгел. Мәсәлән, Татарстан белән Мәскәү арасында инде күп еллар килешү бар. Шул килешү күләмендә бик күп проектлар бар. Аларга нәтиҗә ясау дигән якта бар. Күрешү генә хәтта түгел, милләттәшләребез инде әлбәттә сагынып тора һәр вакыт туган якларын, мәсәлән, гореф-гадәтләрен, ул концертларны кую, алар өчен дә бик әлбәттә бу мөһим. Шуңа күрә монда күп кырлы, күп тарафлы максатларга ирешәбез. Мәскәү белән Татарстан бүген, Ринат әфәнде, ниндирәк мөнәсәбәттә? Тулаем алганда. Мен Мәскәү белән Татарстанны каршы куюларга мин гомумән һәр вакытта каршы булдым. Мәскәү белән Татарстанның мөнәсәбәтләре һәр вакыттагыдан караганда да бүген якынрак булырга тиеш. Чөнки заманалар бик булгавыр. Бүгенге көндә бары тик аңлашып һәм дустана, туганлашып яшәп кенә алга таба исән-сау узарга мөмкин дип саныйм мин. Чөнки Татарстан белән Мәскәүнең мөнәсәбәте җылы булу, ул Мәскәүдә яшәүче татарлар өчен бер нигез булып тора. Аларның дәрәҗәсе, аларга булган мөнәсәбәт яхшы якка үзгәрә. Һәм мин уйлыйм, Казанда да соңгы вакытларда менә кайчандыр Совет чорындагы Мәскәүләр тотса якын дигән булып, шундый төрле гыйбарәләр бар иде. Күп мәсьәләләрдә, чикләүләрдә Мәскәүне гаепләү. Дөресен әйтергә кирәк, Мәскәүнең бер нәрсәдә дә гаебе юк. Без бары тик аңлашып, бер-беребезне улулап, хөрмәт итеп кенә үзебезнең халкыбызның киләчәккә таба ниндидер тараҡҡиятен, үсешен, мәдәни һәм иҡтисади сәләмәтлеген саҡлый алабыз дип саныйм мин. Быйыл пандемия сәбәпле ниндидер үзгәрешләр бар дип сөйләп киттек. Хәзерге урында бер видеоязма карап алыйк әле, аннары дәвам иттерербез. 12 һәм 10 августта Камал театры гадәтчә Мәскәүдә Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәрендә катнашты. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә без 2 видеоязма күрсәттек. Бию пари һәм ак калфагам төшердем кулдан. Кызганычка каршы без үзебез килә алмадык. Видеоязмаларны гына җибәрдек. Театр әлбәттә ул тере сәнгать, видео тере уенны алыштыра алмый. Тик аның уңай яклары да бар. Беренчедән, экран аша сез артистларның бөтен хис хәрәкәтләрен якыннан күрәчәксез. Икенчедән, һәр тамашачы үзен беренче рәттә утырган кебек хис итәчәк. Һәм үзе генә түгел, гаиләсе белән карыйлачак. Өченчедән, бу чын спектакль, бары билгеле сәбәпләр аркасында сез аны залдан түгел, экран аша карыйсыз. Һәм бу чын спектакльдә чын артистлар уйный. Сез аларны беләсез, яратасыз. Без дә бик яхшы беләбез. Мәскәү татарлары безне бик каты сагыналар һәм һәрвакыт безне бик җылы каршы алалар. Мондый шартларда, Шәмсия ханым, ничек уйлыйсыз? Дөрестән дә бу яңа сулыш дип бәяләп буламы моны? Һәм менә бу беренче адым булыр дип саныйсызмы сез әлеге мәдәни көннәрне? Безнең төп вазгыять булып китмәсен иде. Менә сәнгатьне шушы рәвешчә яктырту, шушы рәвешчә күрсәтү онлайн рәвештә. Мин әле куркып торам, әйтәм, бөтен нәрсә онлайнга күчмәсә генә ярар иде дип. Тере аралашу, әлбәттә, менә без Асадуллаев йортында бит очраштык. Үзебезнең милләттәшләребез белән тере очрашу, аларның күзләрендә яшьләрне күрү, аларның эмоцияларын күрү, ничек алар безне сагынганнарын күрү, ул бөтенләй икенче. Инде спектакль мәсьәләсенә килсәк, чыннан да хаклыдыр, менә без видеоязманы карап киттек. Спектакльгә бер генә кеше килергә мөмкин. Монда гаиләсе белән утырып карый. Әмма аның белән миңа калсам авырга кирәкмидер. Заманалар миңа үзгәрер, яхшыга таба, һәм без тере элемтәдә яшәрбез дип ышанам. Һәм тамашачылар фикерендә бу урында тыңлап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. Килдек бүген бу яхшы матур барямга. Шундай спектакль күрсәттеләр. Мин бик яраттым спектакльне для молодежи. Вот молодежьларга кирәк шундай спектакльләр күрсәтергә. Алар думают, что шундай спектакль юк, а ведь и танцы монда күрсәткән, и йырлар. Минем кызым хәзер булган иде монда. Шундай яхшы матур йырладылар. Прям йөрәгемә ятты. Кызыма 35 яшь.
молодежь әлдә. Менә элек алайык юк иде шикелле, или без яшь булгач вакыт юк име, ә хәзер выставкаларга, ана Тукай җанына чәчәк куябыз, концертлар, мондагы концертлар просто бик матур була. Без менә бу ине үзебезнең җыртыбыз шикелле күрәбез. Менә игенче кайтасың, шунда монда да рәхәтләнеп киләбез. Минем бик әйтәсем килә, рәхмәт менә шушындый оештыручы кешеләргә. Монда рәхмәтләр яңгырады. Эмиль әфәнде, дөресен әмә шул татар милли мөхитен тулысынча чагылдырып булды дип саныйсызмы сез әлеге чараларда? Әлбәттә, менә бу чараларга хәтта спектакльләр генә үтмәде. Менә татар мәдәни үзәген аерым алсак, мәсәлән, аның файында 2 генә выставка да оештырдык. Берсе ул Татарстан ТССР 100 еллыгына багышланган, 20нче еллардан башлап бүгенге көнгә хәтле күп кенә документлар, күп кенә архив документлар, күп кенә фотосурәтләр алып килдек. Аерым инде Татарстанның дәүләт комитеты архив эшләре буенча рәхмәтлебез. Аерым без бу Татарстан мәдәният көннәре күләмендә фотоконкурс, искиткеч Татарстан исемендәге фотоконкурс оештырдык. Татарстанда булган кешеләр, Мәскәүлеләр Татарстанда булганда, яисә Татарстан үткән кешеләр фото эшләп безгә җибәрделәр. Ул проектта, ул фотоконкурста 150 кешедән дә артык катнашучылар булды, 250 фотография кабул иттек. Алар арасында 6 җиңүчеләр дә бар. Менә иң матур фотографиялар Татарстан белән бәйле. Шул татар мәдәни үзәгенең файында куйдык. Шуңа күрә һәрбер килгән кеше ул Татарстан белән кемдер танышты, кемдер өенә кайткан сыман булды. Менә фотографиялар арасында хәтта 105 яшьлек әбинең фотосурәте бар. Һәм Татарстанның матур табигатьләре, кешеләре, эшчеләре һәм башка. Менә бу мөхит инде әлбәттә кеше менә кергәч татар мәдәни үзәгенә, файына яисә залына, ул Татарстаннан кайткан, Татарстан барган сыман хис итте дип уйлыйм. Тагын инде үзенчәлекләр булыр программа кысаларында, бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нокта тапшыру. Без бүген Мәскәүдә татар милли мәдәни көннәре турында сөйләшәбез. Ринат әфәнде, без монда әйттек Мәскәү белән Татарстан арасындагы мөнәсәбәтләрне, ләкин бүген Мәскәүдә яшәүче, иҗат итүче дип әйтик, берләштерүче ниндидер милли оешмалар күпме алар һәм алар ел дәвамында нинди эшчәнлек алып баралар? Беләсезме, кайчандыр без яшь чакта 3 татар булган җирдә, 2 татар булган җирдә 3 партия була дип әйтәләр иде. Мин бу күп булуларын андый оешмаларның бик хупламыйм. Ләкин кызганычка каршы бераз бүленү, бераз төрле оешмаларга тартылу, төрле түгәрәкләргә, төрле клубларга тартылу ул бар. Бүгенге көндә моңа бары тик куанырга гына кирәк дип саныйм мин. Чөнки кешеләрнең дөньяга карашы, сәяси карашы, мәдәниятка булган карашлар төрле була, ләкин аларның рухында milli ruh, milli can, үзенең милләтенә, үзенең milli традицияләренә хөрмәт һәм улылау яшәү. Монысы иң мөһиме дип саныйм мин. Шуңа күрә соңгы елларда дөресен әйтергә кирәк, Татарстанның ил күләмендә, дөнья күләмендә авторитеты үсү, Мәскәүдә татарларның да үз-үзен тоешын, үз-үзен хис итүне шактый югары дәрәҗәгә күтәрде. Татар халкы хәзер бер ниндидер регионда яшәүче, үсеп килүче перспективалы бер халык кына түгел, Россиянең башка өлкәләренә, башка милләтләренә үрнәк булып яшәүче милләткә үрелеп бара дип саныйм мин. Ел дәвамында бит инде безнең башка регионнарда да шул милли мәдәни чаралар булсын, ул башка көннәр булсынмы, үтеп тора. Шәмсия ханым, сезнеңчә менә бу Мәскәүдәге очрашуларның асылы башкаларыннан нәрсәсе белән аерыла ул һәм аның үзенчәлекле яклары нинди? Шәхсән минем үземнең төп фикеремне әйтсәм, минем бик күп төбәкләрдә булганым бар, алар бер-берсеннән һичшиксез бик тә аерылып тора. Һәм бу оештыручылардан да тора. Менә без Мәскәүне генә алсак, әле форсаттан файдаланып оештыручыларга Татарстанның Мәскәүдәге вәкаләтле вәкиллегенә Эмиль әфәнде белән дә яңа гына, Ринат Сафиевич белән дә яңа гына аерылыштык бит әле. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәм менә Ринат Сафиевич та әйтеп китте, бу милли мәдәни чаралар гына түгел. Мәсәлән, без
Мәскәүнең Донской каберлегендә репрессия корбаннарының жәсәтләре дип инде, жәсәтләре җирләнгән җирләрдә булдык. Һәм анда безнең бик күп татарларыбыз, хөкүмәт җитәкчеләре һәм Мәхмүд Галәүнең дә шунда жәсәде шул туфракта икәннәрен белеп менә бик тетрәндек. Аннары соң без булдык Мәскәүнең хәрби федераль мемориаль зиратында. Анда безнең танылган армия генералы Мәхмүд Әхмәтулы Гәрәевка бюст ачуда булдык. Һәм менә шунда чыннан да татарның никадәр бер җиргә генә тупланып яшәүче түгел, бөтен дөньяга танылган бөек халык икәнлеген тоеп торасың. Хәрби чәчәкләр сару хәрбиләрнең һәм хәрби парадлар анда шул кадәр милли горурлыкны кузгатты ки, һәм алар төрле регионнарда оештырылган андый чаралар бер-берсенә охшаш булырга тиеш тә түгел, алай кирәк тә түгел. Чөнки без каядыр барып, милләттәшләребезнең ниндидер яңалыкларын күреп, үзебезгә дә алып кайтабыз. Монда Татарстанга да алып кайтабыз. Алардан да үрнәк алып өйрәнәбез. Һәм бу очракта инде әйткәнемчә, бу формаль гына оештыру булмаган Мәскәүнең шушы әдәбияты, татар әдәбияты сәнгате көннәре. Мәскәүлеләр дә әйтеп китте, без Бөек Тукайбыз янында. Ул бит төрле җирдә аның һәйкәлен төрлечә куялар. Әмма Мәскәүдәге һәйкәл безгә аеруча ошады. Нәкъ ул менә Мәскәүнең бер урамында, данлык урамында горур гына безнең Тукайбыз басып тора. Менә булар милләтебез белән тагын да горурлык хисләре уята. Моңа карата мөнәсәбәт дөрестән дә башка регионнарда, мәсәлән, шул башка чараларда да төрлечәдер. Монда программа кысаларында, мәсәлән, шул Татар кызы бәйгесе финалы көтелә, әле Камал театрының әйткәнебезчә Бию-Пәрия, Калфагым, Чырдым кулдан спектакльләре күрсәтелде. Сез әйткәнчә, Тукай һәйкәленә менә чәчәкләр салу һәм Татарстан халык шагыйрьләре белән иҗади очрашулар. Эмиль әфәнде, менә бу программа үзенчәлекләре һәм без әйтик нигездә әле Тайстерның 100 еллыгына да багышланган дип, аларны тулысынча тормышка ашырып булды дип саныйсызмы? Ул бәяне, минемчә, безнең җитәкчеләр, халык бирер дип уйлыйм. Ләкин бүгенге көнгә бөтен планлаштырылган чаралар матур, яхшы дәрәҗәдә рәвештә үтеп бара һәм мөһим безнең көн 18 август, анда 4 чара Татарстан Республикасының президенты Рустам Нургалиевич Минниханов катнашуы белән үтәчәк, һәм Мәскәү Россия Федерациясының хөкүмәте вәкилләре белән катнашуы белән үтәчәк. Иртә белән Химкинская зиратына барып, анда танылган Ахмеров фамилиялы разведчикка һәйкәл куелудан башлана чаралар, аннары Александровский садка могила неизвестного солдата дигән урамга чәчәкләр салу, аннары Третьяковка галереясында матур гына Татарстан килгән күргәзмә ачыла, кич белән безнең Татарстан мәдәнияте көннәре музыка йортында зур гала концерт белән тәмамланачак. Һәм менә бу чараларда шул ук яхшы дәрәҗәдә үтәр дип өмет итәбез. Калган чаралар, мәсәлән, шул ук Татар кызы финалы, ул бик төбәкләрдән да аерыла. Гомумән ул шундый каты әзерләнгән, 7 ай дәвамында әзерләнгән зур чара. Быел 8 финалистка, 8 татар кызы катнаша. Алар 7 ай буена төрле мастер-класслар үттеләр. Бию дәресләрен, татар теле дәресләрен, милли ризыкларын пешерергә өйрәттеләр. Күп кенә 7 ай дәвамында көн саен дип әйтсәм дә җартыру булмас дип уйлыйм. Менә шундый бу татар кызы әзерләнү мәктәбен үттеләр дип әйтеп була. Һәм йомгаклы чаралары сез 18 була дип әйттегез. Берничә тагын фикер тыңлап үтик әле. Менә ниһаять 18 август көнне Татарстан дәүләт җыркан бию ансамбле коронавирус вакытыннан соң Татарстан көннәрендә Мәскәүдә катнаша. Шуңа күрә без бик теләп барабыз Мәскәүгә, үзебезнең яңа премьераларыбызны алып барабыз. Яңа биюләребезне, яңа җырларыбызны без сезнең көтеп калабыз. Бу безне берләштерә, татарларны. Ник дигәндә біз бик сагындык сезне. Алла берсә күрешербез, Алла берсә бик матур итеп Казанда да чыгышларыбызны ясарбыз. Алла берсә декабрь аенда безнең яңа программабыз, туй программасы яңа әзерләгән. Шуңа күрә сезне декабрь аенда көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә, бик сагындык. Быел нинди үзенчәлекле булса да, гадәтчә
август айында Мәскәүдә Татарстан көннәре узачак. Һәм шул концертта мин үзем катнашмасам да, минем әсәрләрем яңгырачак. Һәм аларны башкаралар Сихри моңнар дигән җырны, без Хәнәфи Бадиков белән язган җырны башкара Иллифсә Хуҗина. Һәм Мәңгелек могҗиза Резидә Габаева сүзләренә башкаралар Марат Галимов, Фирүз Каһиров, Раяз Васыйхов һәм Марсель Вәйгизов. Шунда күрешербез. Дөрестән дә бөтен дөнья буйлап бер җирдә очрашалар дип әйтергә дә буладыр. Ренат әфәнде, ләкин менә татарлар турында сөйләшәбез икән, без менә татарларның яшәеше, аларның проблемалары булсынмы, уңышлары булсынмы, Мәскәүдә ничегрәк күренә икән ул? Ничегрәк бәялиләр икән анда татарларның тормышларын? Мен уйлыйм, татарлар Россиядә яшәгән башка халыкларга караганда начар яшәми дип. Ләкин бер борчый татар халкын, ул бәлки башка милләт вәкилләрендә борчыйдыр, безне борчыган кадәр булмаса да. Ул туган телебезне, туган үзебезнең гореф-гадәтләребезне, мәдәниятыбызны, гомумән милли мәгарифебезне саклау проблемасы. Бу мәсьәлә нык борчый Мәскәүдәге татарларны да, чөнки Мәскәүдә мин күбрәк интеллигенция вәкилләре белән аралашам. Хәер, гади халыкны да бу бик борчый торган мәсьәлә. Менә Татарстанда ясала торган бу соңгы дәвердәге адымнар, мин уйлыйм, татарлар яшәгән, күпләп яшәгән төбәкләрдә дә бераз уйыша башласыннар иде. Чөнки Төмән якларына барып чыксаң, Астрахан якларына барып чыксаң, чөнки аларның вәкилләре Мәскәүдә дә яши, бу татарларның менә шушы борчу безнең уртак борчуыбызга әверелеп бара. Гомумән күңел күтәрелеге, бәйрәм рухы яшәгән көннәрдә дә без менә бу төп проблеманы, төп борчуыбызны үзебезнең һич кенә дә онытып яшәргә тиеш түгел дип саныйм мин. Шәмсия ханым, сез килешәсезме? Һәм менә мондый чаралар ярдәмендә күпмедер дәрәҗәдә әлеге мәсьәләләрне, әлеге проблемаларны шулай хәл итеп була дип саныйсызмы? Һичшиксез хәл итеп була дип саныйм. Һәм менә татарда шундый әйтем бар, балык башыннан дигән. Оештыручылардан тора. Әгәр дә инде менә шундый чара утты дип зур бер тамга куяр өчен генә эшләнә икән бу эш формаль рәвештә, аның мәгънәсе дә бик үк юк. Һәм мин үзем каядыр очрашуларга барганда игътибар итәм. Залда яшьләр бармы? Алар безнең телебезне беләме? Һәм алар безнең чыгышларны ничегрәк кабул итә? Күзләрендә очкын бармы аларның? Милләтебез белән чыннан да горурланалармы? Менә безнең әлбәттә өлкән буыннарыбыз телне белергә тырыша, әмма оныкларына, балаларына өйрәтү безнең чыннан да бик күп төбәкләрдә аксый. Менә Роза Хабибуллиналарны, Найла Фатиховаларны без инде күреп өйрәнгән очрашу булды бит инде Садуллаев йортында. Һәм шунда без чыгыш ясадык, Мәскәүдә яшәүчеләр чыгыш ясады. Һәм мин бик сөендем безнең япь-яшь кызларыбыз, япь-яшь егетләребез. Һәм алар телне аңламыйча җырламыйлар, телне аңламыйча сөйләмиләр. Алар шул телнең ләззәтен, тәмен тоеп сөйләгәннәрен аңлап, мин бик куанып кайттым. Һәм мондай чаралар әлбәттә татарларны күреп, анда руслар да утыра иде бит. Россия язучылар берлегенең җитәкчесе дә килгән иде. Ул да бик дулкынланып сөйләде инде. Мин сезгә горурландым, мин сезнең менә шулай телегезне саклавыгызны, шундый чаралар үткәрүегезгә шаккаттым дип. Менә ул башка милләтләр алдында да безнең дәрәҗәбезне күтәрә. Һәм яшьләр шушыңа карап, башка яшьләр дә безнең телебезне өйрәнергә тартылачак, һичшиксез. Эмиль, дөрестән дә бу эш дәвамлы булыр микән киләчәктә? Һәм әле ул бит инде шул чара белән генә шикләми, киләчәктә дә ниндирәк адымнар башкарачаксыз? Әлбәттә шикләнми, ел дәвамында әйткәнемчә бик күп кенә проектлар үтәчәк. Мәсәлән, Татарстан, Мәскәү күпере дигән яшьләр форумы, Хәрәкәт дигән проектлар бәйгесе. Менә бу бәйгедә 30-дан артык төрле Мәскәүдә оештырыла торган татар проектлары, яшьләр үткәрә торган проектлар аеруча катнаша. Мәсәлән, шул ук татарча диктант үткәргәндә Мәскәүдә 16, Мәскәү өлкәсе белән бергә 16 площадка катнаша, 16 площадка татарлар татарча диктант язалар һәм башка бик күп кенә чаралар Мәскәүдә үтә. Әлбәттә, бу эшләр дәвам итәргә тиеш, әмма дә ләкин аларның саны җитәме, юкмы әйтеп булмый. Чөнки чынлап та татар теленең куллануы ул елдан ел бик артмый дип әйтергә була. Ниндидер монда яңа көчләр кирәктер дип уйлыйм.
Һәм ышанып калабыз, киләчәктә ул көчләр булыр дип, ләкин шулай да менә әйткәнебез шәйендәлеге чараларның әһәмияте шактый зур. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Татар мәдәнияте көннәре гадәттәгечә зур концерт белән төгәлләнәчәк. Татарстан халкы өчен дә, мәскәүлеләр өчен дә әлеге чара нәтиҗәле булсын иде дигән теләктә. Сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.